Сәлам, Айгөл. Сәлам. Сез бүлмәгезне җиләтмисезме әллә? Әллә кызлар янына җыендың инде? Юк, болай, үзем өчен генә. Да это он перед тобой прихорашивается. Дурак. Кстати, знакомься, я его новый менеджер. Только нужно уладить пару нюансов, и все будет окей. Тавыш яздырырга организуй тогда миңа. Менеджер. Да уже. У меня есть знакомый парень с курса, который знает одну девочку, сестра которой встречается с одним звуковиком. Так вот, теперь он работает в каком-то крутом продюсерском центре или что-то вроде того. Я найду контакты, дозвонюсь. Дай телефон позвонить, пожалуйста. Пожалуйста, мә. Телефон, звони. Ты моего клиента не трогай. Я сейчас вернусь. Син аны чынлап та менеджер итеп алдыңмы? Братыңа ничек юк дип әйтим инде. Юләр шул ул бераз. Бәлки булып та чыгар. Наиль, это новый менеджер Айдара. Забудьте этот номер и больше не звоните. Кайчан да булса мин синең концертыңа барырмын әле. Мин хәзер кино ясыйм. Сине төшереп алыйм әле. Син кино төшерәсең? Әйе. Актерлык яхшы һөнәр түгел. Без сайламыйбыз, безне сайлыйлар. Театрдан җавап көтә-көтә, мин хәзерге яшьләр турында кино төшерә башладым. Исеме дә бар, Адашкан гәүдәләр. Ишетәсеңме? Адашкан. Парни сказали, что Джонни сегодня не будет. Җәмилмени? Да, я не знаю, почему его так зовут. Он здесь кто-то вроде главного. Ә безгә бу нәрсәне төнлә эшләргәме? Да, инде, все мировые хиты записывались ночью. Есть в этом что-то романтичное. Ну, как тебе размах? Шәп. Динар, это тот парень, про которого я тебе рассказывал. Бу теге шәп җырлар язучы егетме? Әйе, матур җырлый да ул. Айдар, Динар. студиягыз бигрәк шәп. Рәхмәт. Монда миллионлап акча кертелгән, ләкин иң кыйммәтлесе монда мин. Алып килдегезме? Әйе, хәзер. Мәгез. Юк, мин флешка турында. Ә, флешка миндә, миндә. Алып килдек. Монысы да калсын. Ә бу нинди микрофон? Ишетәсеңме? Джонни килде. Сүндер утны. Без нигә качтык? Джонни мине уволил. Ачкычы әле миндә. Нәрсә эшләп йөрисең ул? Төнлә бит, төн бит инде. Мин, мин флешканы алдым. Тихо. Смотрите, он ушел. Слома. Әй, китте, китте. Китте ул. Язларында сине мин очраттым. Гүзәл, кер әле. Бер күрүдән сылукаем өзелеп яраттым. Хәзер менә гел сурәтең минем Әйе, тыңлыйм. уйларымда. Син Айдар Ракиповны беләсеңме? Юк, белешергәме? Әйе. Ул безнең студиядә булмады микән? Булса, аның белән очрашу оештыр әле. Чем быстрее, тем лучше. Угу, ярый, хәзер.